Бүген барлык мусульманнар Мәүлид ан-Наби бәйрәмен билгеләп үтә. Бүген Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлламнең туган көне. Күркәм традиция буенча бу минутларда Болгар Ислам академиясында тантаналар башланды. Биредә бөтен Россиядән мусульман дин әһелләре, имамнар, шәкертләр, ислам уку йортлары укытучылары җыелды. Шулай ук республика мәчетләрендә дә Мәүлид кичәләре узды. Казанның тарихи Галиев мәчетендә үткән Мәүлид бәйрәменнән безнең чираттагы язма. Мәүлид бәйрәме беренче тапкыр үткәрелгәндә дә әнә шулай касидә, ягъни Мөхәммәд пәйгамбәр тормышы турындагы шигъри әсәр көйләнгән. Татар мәкаме белән яңгырату өчен Җәлил хәзрәт Фазлыев тарафыннан эшкәртелгән. Татарстанда Мәүлидне бәйрәм итү гадәтләре яңа гасырга кергәннән соң гына кайтарыла башлады. Мәүлид Аллаһ Рәсүле дөньяга килүгә ихлас күңелдән шатлануны белдерә торган көн. Әгәр дә Раббыбыз бер кешегә бер фазилат, бер өстенлек, бер рәхмәт җибәргән булса, فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا مُؤْمِنнәр шуңа шатлансыннар. Ягъни бер рәхмәт килгән икән, без шатланырга тиеш булабыз. Рәхмәтләр арасында иң олы, иң зур рәхмәт улды булса Пәйгамбәребезнең килүе. Мәүлид бәйрәме мөбарәк булсын дип мөселманнар бер-берсен Рәбигъул әүвәл аена кергәч тә котлый башлый. Бәйрәм төгәлрәк әйткәндә Рәбигъул әүвәл аеның 12нче көненә туры килә. Шул уңайдан Казан шәһәренең тарихи Галиев мәчетендә акшам намазыннан соң Мәүлид ан-Наби кичәсе узды. Мәүлид кичәсе барышында нәшидләр һәм мөнәҗәтләр дә әйтелде. Иманда сөйкле булдым, михр шәфкатькә тулдым. Мәүлид бәйрәме бик яхшы һәм файдалы ислам гадәте ди Галиев мәчете имам хатибы Рамил хәзрәт Мингәрәев. Мөселман халкын изге Мәүлид ае белән, Рабигъул әүвәл ае белән тәбриклибез. Раббым Аллаһ бу айларны мөбарәк кылсын, кылачак дугаларыбыз сәбәпле илебездә тынычлык булып, ватаныбызда иминлек булсын. Сугышларсыз, хәерлесе белән бәрәкәтле тормышлар насыйп булсын барыбызга да. Шушы айларда күбрәк инде дугалар кылып, әрвахларыбызны искә алып, пәйгамбәребезгә күбрәк салаватлар әйтеп уздырсак, иншалла бик хәерле булыр. Мәүлид дин галимнәре хуплаган гамәл. Бу хакта узган гасыр башындагы газета журналларда да язылган. Мәсәлән, тарихчы Фатих Сейфи Йолдыз газетасында Акъегет авылында узган Мәүлид бәйрәме турында язган. Хәтта балалар өчен Казанның Шәрык клубында да Мәүлид бәйрәме үткәрелгәне билгеле. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.